Ого! Сәлем, дусларым! Сәлем, Куянкай! Сәлем, Сәрбиназ! Син бүген никтер бик уйчан. Нәрсә булды? Эй, Сәрбиназ, урамда кыш, бөтен табигать аппак. Ә минем төрле төсләргә бай җәй айларын кайтарасым килә. Менә хәзер ям-яшел ширем өстендә зәп-зәңгәр күк йөзенә карап, кишер төсендәге кояш нурларында кыйнап ят идең, дөнья аллы-гөлле булгач, кәеф тә яхшырак. Син бер дә борчылма. Мин сиңа хәзер бер тылсым күрсәтәм. Тылсым? Ие. Без синең белән хәзер чын тылсымчылар булачакбыз. Мин сиңа стаканда салават күпере ясарга өйрәтәчәкмен. Аның өчен безгә нәрсәләр кирәк соң? Ого! Төсле фломастерлар. Ого! Карандаш. Кошык. Сызгыч. Салфеткалар. Стакан белән су. Башта без кагаз салфеткадан киңлеге 2 см буе 10 см булган туры почмаклык кисәбез. Аны өстәлгә горизонталь рәвештә куябыз. Бер ягыннан 3 см белгилибез һәм карандаш белән вертикаль сызык сызабыз. Хәзер шул сызыкка салават күпере төсләрен нокта рәвешендә ясап куябыз. Йомшак, ә син беләсеңме? Салават күперенең 7 төсе бар. Кызыл, кызгылт сары, сары, яшел, зәңгәр су, зәңгәр һәм шәмәхә. Бигрәк күп икән. Аларны ничек истә калдырыйм соң? Син бер дә борчылма. Мин сиңа хәзер махсус җөмлә өйрәтәчәкмен. Кара, куркак куян сөйләшергә ярата. Зыл зебрага шалтырата. Истә калдырдыммы? Кызык. Бу куян дигәнең мин түгелдер бит инде? Юк инде. Син бит безнең көчле, батыр, күп белергә омтылучы. Яле, кабатлап кара. Куркак, куян сөйләшергә ярата. Зур зебрага шалтырата. Афәрин, Йомшак. Бу җөмләдәге сүзләрнең беренче хәрефләре сиңа салават күпере төсләрен истә калдырырга булышачак. Ә хәзер салфеткадагы сызыкка бер артлы 7 нокта куябыз. Күрәсеңме? Салават күпере төсләреннән торган тигез рәт барлыкка килде. Салфетканың төсләр ясалган почмагын суга төшер. Карале, син ясаган төсле нокталар буй-буй булып сузылды. Котлыйм. Хәзер синең стаканда үз салават күперең бар. Кара, Куянкай. Нинди матур салават күпере килеп чыкты. Сәрбиназ, ә бу ничек шулай килеп чыкты соң? Бу тәҗрибә төрле предметларның суны үзеннән сеңдерүен күрсәтә. Салфетка астан өскә таба эшләнә. Фломастерларның төсле буявы моны яхшырак күрергә ярдәм итә. Рәхмәт сиңа. Салават күперен күрәсем килгәндә, шушы тәҗрибәне ясармын. Йомшакай, табигатьтә нинди ел фасылы, һава торышы булса да, син шуны онытма. Гел елмай. Дуслар, сез дә елмайыгыз. Хуш-хуш.